Не зря мен әлегіне қарбызны выкинул, ишек қияры елмайын. Ишек қияр ұрлығы. Меніңше, Руслан, сен Татар радиосында эшләргә өметләнәсең бугай. Һәр вакыт Татар радиосы турында хәбәрләр. Менә байтырып күрсәт, давай. Хопа. Ага. Чиләгес Рөстәм белән Салават кайда күрештегез сез соңгы тапкыр? Дигән, минем бит телефон Покафон F1. Мондай машина сиңа ошыны гүзәл менә. О. Ничек? Сейчас, сари. Terözələr proyektə YouTube birinci kanal. Һәм бүген безнең кунакта. Кем ул кеше? Рөстәм Каримов. Сине дә бөтенләй берне кашырасың. Наскиларны яшерәсең акчага. Ишәр кызы. Biz менә пандемия вакытында Zoom аша сөйләшкәндә безгә әйтәләр иде чиратлашып сөйләшегез дип. Нәкъ шулай, син молодец. Шундук, әйбәт матур киңәш белән ошып кирде безнең эфирга. Да. Син әйтәсең, пандемия вакытында Zoom аша аралаштың. Кем белән аралаштың? Салават, сөйләле, пожалуйста. Мен бүтән собранияларны шуннан үткәрдек, бүтән эшләрне шуннан алып бардык. Нинди бүтән эшләр? Син кайдадыр эшлисең? Эшлим, әлбәттә. Минем берничә направлениялар бар бит. Бизнес өлкәсендә. Мне кажется, Салават Миниханов, авылларга теге зур газельдә тавыклар алып кайта, Бывает, вот прямо авылга керә тавыклар белән, и прям выходит такие тавыкларны алагыз, алар матур. Бу минем берничә ел элек бу стартап бар иде, ләкин бу стартап минем Но бу мыек белән Салават Миниханов точно водительга ашаган теге газик белән бара теге авыл буйлап. Юк, дөресен әйткәндә, ни өчен мин мыекны җибәрдем? Бу не просто так, хөрмәтле дуслар. Юк, әлбәттә. Не просто так. Мин белән менә булай маска белән йөрим, и менә булай масканы салганда бөтенесе дә көлеп җибәрәләр, теге настроение поднимая. Но мин монда инде бөтен кешенең настроениесен күтәрер өчен түгел, biz klipка әзерләнәбез. Гүзәлемнең бос әле җырына клип төшерәбез. Мин анда минем роль шундый дурень, мыеклы бер дурень менә. Димәк, синең әйтүеңчә, мыеклы кешеләр бөтенесе дуриклар шунда. Юк, просто мин мыек белән дуреньга ашаган. Кстати, менә карале Салават чыннан даган, менә мондый кыяфәт белән сиңа арбуз сату, бүтән кеше алачак. Шаны сразу чыгып кыяфәтне шанып, бу явно белә арбузлар турында. Былай дыртан надо. Бук дыртан. Главное на пипку, на попку смотреть, на попку. Бармак белән попка карагыз. Карагыз. Менә күз алдыгызга әле былай тик-тик итеп карарга кирәк. Менә без хәзер арбуз дигән шәйбәт булды. Ато кеше менә шушы җиреннән карый башласа бик каптырар, вот здесь попка дигән әйтелергә бик. Арбуз дигән шәйбәт нәрсә тигезләнде. Узган тапшыруда мин сезгә сөйләгән идем, Татар радиосы биеклеккә менде, 5000 метрдан вещание ясаган, радио эфир ясадылар Татар радиосы самолеттан, представляешь? Менә 5 август көнне, димәк ул кайчан? 2 көнлек. Алар тыңлаучыларны яңа текә проект белән шаккаттырды, менә шулай язылган матбугатта. Алып баручылар туры эфирга күзәтү тәгәрмәченнән чыктылар. То есть тагын бер тапкыр биеклеккә менделәр. Тенденция, минемчә бу тенденция. Әйдәгез сразу накидаем аларга. Изләнүләр. Меніңше, Руслан, сен Татар радиосында эшләргә өметләнәсең бугай. Һәр вакыт Татар радиосы турында хәбәрләр. Ятнада. Юк, кайда аларга тагын? Алар самолетта очтылармы соң? Очтылар. Син аны күзәттеңме? Юк. Точно Татар радиосы. Сез беләсезме, мин гүзәлемә предложение самолетта ясаган, нәкъ менә шундый тик пропеллерлы самолет. Һәм менә шу YouTube каналында кем моны карый, егетләр, никогда предложение в самолете не делайте. Потому что ишетелми, да? Мин теге былай чыгардым да. Ишетелмиме? Гүзәлем, выходи за меня.
А Гузаля ишите. Гузаля, купи кольцо. Мен уже дулкынлана башланым енді. Мен, короче, мен айтам, что-то тут не то. Мен айтам, выходи за меня. Купи кольцо. Я согласна. Дейді да, кольцоны алып нетті. Но бір нәрсе де иштімін. Романтики здесь отсутствует. Минем деген бір хабар бар, бір яңалык айдагыз айтып кетем. Берск деген шәһәр бар. Берскта суд уголовное дело корыячак. Анда bir 33 яшьле мужик паркта теге көрәш вакытында икенче мужикларның әйберләрен урлаган. Ну, парктан Көрәш вакытында bir мужик парктан бара ди, әйдә көрәшәбез ди. Икенче мужик аның белән көрәшә башлый, ради прикола инде. Һәм шул вакытта ул аның ниндидер әйберен урлый. Менә шундый 7 мужикны әйберләрен урлаган. Менә шундый хәбәр. Фига себе. Bu fantastik яңалык. Кстати, birinchi kanalda naq shunday яңалыкларны әйтәләр бит инде хәзер. Bu fantastik яңалык bu вообще. Мен уйлаган идем, Салават әйтә, бу фантастический клипка фантастический сценарий булды бу. А ул ничек үзе көрәшә и ничектер урлый еще? Ну, и он такой, да, побоимся, предлагает. Получается, ул җиңде. Ул җиңде шулай. Конечно, ну и... Ул мужикка безгә монда килеп, Мамадыштамы, Петраудамы көрәшкә кереп, рәхәтләнеп көрәшеп, теге берәр холодильник, телевизор алып китәргә кирәк и все. Увы, көрәшчеләр үзе белән акча алып чыкмыйлар. Менә әйтеме мин ничек уйлыйм, әгәр дәгән ул кеше кем беләндер һаман паркта көрәшеп, бары тик узган барган кешеләрне туктатып, алардан ниндидер әйберләрен солдыра алгач, димәк, бу кеше сразу аңлаган сарык өчен күпмедер көрәшәсе юк. Сарыклар һәр көнне парктан йөри, аларны бары тик туктатып, булган әйберләрен алып калырга кирәк и все. Салават, синең мыегың ул настоящиймы или менә яраттан караганда теге бәләкәй маркер белән ясап куйгансымы? Теге. Менә маркер кулымда. Ага. Ne baytırıp kursa da var. Hoppa. Aha. Görüştünüz. Вообще. Bu benim nauşnik işlemiyor что-то. Но benim dürüstüne aytkanda или telefon işlemiyor. No nauşnik eybat mında. AKG diyen benim bir telefon Pakafon F1. Pakafon. Pakafon. Мен до сих пор үземә сорау бирәм. Ник мин бу Pakafonni сатып алдым? Pakafon? Так, минута пошла. Бу что, где, когда уйны? Pakafon. Ник мин үземә шул Pakafonni алдым. Ну, Pakafon ул тотал. Блин, можно досрочный ответ, досрочный. Давай. Ну. Салават, телефоны үзенең төп йөри торган телефоны белән берәр нәрсә булгач, берәр ничек белмим. Эшләй башлаган, югалткан, чырып җибәргән, батырган, име? Тизрәк. Эшләй башлагач, тиз генә рәвештә кибеткә кереп ала үзенә телефон. Әйдә, пока йөреп торырга ярый әле дигән сүзләр белән ала телефонны. И шул гомер һаман алыштырмыйча шул телефон белән йөри, шуңа күрә Pakafon. Менә шундый җавап. Шулаймы? Дөресме? Господин ведущий, дөресме? Әйдәгез, тагын вариантлар. Внимание, правильный ответ. Но чыннан да шулай, телефон яңгач, теге кредитлар аласым килмәде, и бу бер өчсез гына телефон инде, но теге мощный процессор белән, ни белән, шуңа күрә сразу Салават, дөресен әйт, көрәшеп алдың да? Паркта. Давайте продолжим репортаж. Безнең специальный корреспондент Салават. Ничек анда юлда хәлләр, пробкалар бармы? Ничек анда? Мин чыгам Вишневкадан, пробкалар юк. Бөтен яктан арбуз саталар. Что же здесь происходит? Чөнки алар сине күреп алдылар, сразу увидели конкуренцию и начали быстро арбуз сатырга. Арбукалипсис.
Да, әйдәгіз яңалыклар дальше, пацаны. Яңалыклар карагыз әле. Менә сезгә яңадан бер яңалык, күптән түгел. Әйдә. Моны мин укыдым. Значит, белгечләр ачыклаганнар. Шундый хәл. Мәчеләрнең, менә өйдә тора торган йорт хайваннары, менә мәчеләр, псиләр, фантазиялары булмый сәбәпле, юк, фантазия. Үләп чыгара алмый, күрәсезме, менә шул да җитми аларга. Капец, мәчеләр. Ишек артына чыгып киткәч, мәче пси өчен бөтен ишек бер. Бүлмә аша тора торган ишекләр, ваннага керә торган ишекләр, өйдән чыга торган ишекләр. Шуңа күрә син өйдән чыга торган ишек артына чыгып киткәч, мәче утыра ишек төбендә, ишеккә карап, ул сине шунда ишек артында басып торасың дип уйлый. Хәзер чыгып китте, ишек артына чыгып басты дагы, нигәдер шунда тора дип уйлый. Һәм әгәр дә кайчак сез теге өйгә кергәч, мәчегез теге кәефсез нитеп теге зир икән, ул димәк теге уйлый. Тикмәгә чыгып, ничә сәгать басып тордың шунда, минем белән уйнарга ярамыйм әллә син. Ишек артында. Ишек артында торасың дип уйлый сине, син күрәсезме? Минемчә, кайбер кешеләргә шулай эшләргә кирәк. Менә кайчак урамда очратам кайберләрне, име? Лучше сиңа чыгас түгел урамга менә, особенно теге бере бүкедә басып торасың икән бер әркем аркасында. Менә шулчы ишек артына калган булсын ул кеше. Минем сорау, менә мәчеләр мәсәлән, име? Шулай уйлый. Ничек без аны белдек? Әйдәгез, тагын бер яңалык тыңлап китик Салаваттан. Менә Салаватның интернеты әйбәт бигай. Салават, берәр яңалыкны сөйләп кит әле. Ну, bizning чыга 3 альбом сразу оптом. Bir otna теге bir bunu, например, bu otnada чыга, икенче отнага һәм өченче отнага чыгачак. Минем альбом, Гүзәлнең альбомы һәм безнең дуэтны. Альбомда бер җыр. Альбомда бер җырда, совершенно верно. Сингл. Салават, бу әйберне әйтергә кирәк. Альбом түгел, 3 җыр чыга дигән. 3 альбомда да бер җыр. И причем шуннан да менә без әйтәләр бит, менә biz мин иҗат кешесе, сез хәтерләтәгез инде минем теге беренче альбомларда шундый митляклар бик күп иде инде шундый менә шундый теге. Онытма мине. Әйе, мин ул вакытта беләсем, мин иҗат белән шөгыльләнәм. Чөнки чтобы заниматься творчеством, нужны деньги. Аннары мин иҗатка инде шул бизнес итеп карый башладым. Һәм инде мин тамашачыга, менә тамашачыга ошаган җырларны башкара башладым. Менә бу альбомда, монда инде бездән теге менә бу җырлардан тыш, әле менә шу безнең творческий җырларыбыз да булачак. Обязательно сез аны бу альбомларны алыгыз. Аудио кассеталарда, Союз печать киоскларында. Обязательно ручканы аласың. Ильнас Сафиуллинның тамаша магазинында можно купить это. Слушай, Салават, шыннан да, қоян оларға аны менә хәзер тамашачысы, ну, белмей дә, қойдан жырны сатып алырга. Мәсәлән, менә мин iTunes тыңлыйм, шул iTunes-та буламы сезнең альбомнар? Әлбәттә, iTunes, Google Play һәм барлык теге музыкаль площадкаларда. Мин бит аны сатып алмыйм, мин бит iTunes-ка бер айга түлим, һәм инде бушлай синең җырларыңны тыңлыйм, получается. Менә лайфхак барлык тамашачыларга, Рамил Агдиевсыман, менә шулай бер айга сатып аласыз да, и нитәсез инде. Сиңа iTunes түлиме шуның өчен? iTunes түли әзрәк. Түли? Ну, менә 1000 тапкыр синең җырны җырласаң, iTunes күпме түли? 1000 тапкыр җырласаң, 157 сум була. 100? iTunes Тулиев. Ага, как раз 157 сум ул бер айга iTunes. Юк, бу бер шаурма. Әйе, нормаль. Бу әйбәт шаурма. Сырым. Җырлары да әйбәт аны. Шуңа күрә әйбәт шаурма. Рамил, беләсеңме, бу дөресен әйткәндә biz теге игътибар итмибез инде, так, шушыны бу дискны сатып, нидер актайтып, безнең бит тоже, например, YouTube монетизирован, бит безнең теге кил ул 4 миллионга якын просмотр, ай-яй-яй тоже шул 3-4 миллионга. Ай-яй-яй, девчонки, что ли? Ай-яй-яй, девчонки. Әйе, Салаватның җыры бит ул. Нифига себе! Сергей Жуков артында тора иде бит теге синтезаторда уйнап җигет. Салават Миханов бит ул. Нифига себе! Ты верх не смотришь.
Ну, Үйгесін. Аның Салават, сарян. бит фамилиясы да Салаваттың, аның бит дұрысың айтқан фамилиясы да двойной Миниханов Потехин битан фамилиясы. Ае. Да. Ну где же ты, студент? Ае. Güzel новую нашел. Менә шуннан килгән акча, шул просмотрлардан, сатулардан килгән акча, ул, ну, прям вообще копейка дөресен әйткәндә. Ну, ун шаурмага жетәмесең? Ун шаурмага җитми. Ун шаурмага жетмей, YouTube'дан акча 2 миллион просмотрдан. 4 миллион просто. 3-4 миллион. Ул бит әле бер генә клип. Анда бит әле берничә клип безнең. 500 Анда, миллион. туктале, синең общий количество просмотр YouTube'да берәр 10 миллион бардыр? Ну, 10 миллионнан артык. Ну, менә бер нормальный телефон алып сатып алырга жетәмесең ошо? Юк. Жок. Ну, 1000 просмотрга, вот мен примерно подсчитывал, она гүзәлем кирде. Привет, гүзәлем. О, привет, привет. Немножко. Привет. Менә бит. Это мужская здесь тема. Кто? Здесь только те, кто с усами и с бородой. 1000 просмотрга $1, менә шулайрак нитә инде, примерно. Ага. Ярый. Бер просмотрга $1, һәм менә бу теге безне подключать иткән шул $1дан әллә ничәдер процент, 50%-ын ала. Ягъни 1000 просмотрдан где-то 50 цент килеп чыга инде. Магазинда, бер магазинда, Казанда магазин инде. Сумбыга ул хатын кызлар өчен парковкалар ясаганнар. Ие, беләм, минеке бит икән. Зур 2 метрлы парковка, теге розовый төскә буяганнар, розовый татарча ничек әле ул Рөстәм? Алсу. Ал. Алсу түгелмени? Һәм монда теге конфликт. Алсу. Һәм конфликт килеп чыкты, конфликт. Хатын кызлар против, чөнки типа, что мы такие дуры, что ли, водить не умеем, зачем нам 2 метра сделали парковку? Ну, в основном урыс хатын кызлары возмущались, я так понимаю, ме? Конечно. Шулай булсын. Гүзәлемнән, әйдәгез гүзәлемнән сорыйбыз. Менә сум янында розовый парковкалар ясагач, ничектер ущемляться иттеме аның правалары? Alt üstü, менә шундый alt üstü парковкалар ясап, ягъни инде теге хатын-кыз йөри белмиләр артына җүннәп, машинаны бәрә диеп, аңа теге икеләтә зурайта, зур урын ясап, менә андый әйбер ясау ничек ул, дөресме? Сиңа. Менә мин тиздән рульга утырырга тырышап инде Алла бирсә, хәйзән бирсә. Минем өчен бу плюс. Менә минем өчен хатын кызларга отдельный парковка әйбәт бит инде ул, нәрсәсе? Мен гүзәлемгә сорау, егетләр. Шундый сорау, мин сорауны биргәндә, ул җавап кайтарганда Салаватка гына карагыз, ярым, Салаватның битенә. Менә гүзәлем, син тиздән правага бирәсең, неме права аласың? Син нинди машинада йөрәшәксең? Салаватныкындамы? Менә гүзәлем, вот кара, менә мин сезгә хәзер күрсәтәм. Менә мондый машина сиңа ошыймы гүзәлем, менә монда. Ничек? Сейчас, Сари. Сейчас прям позвоним. Смотри, прям сейчас. Окей, Google. Алло. Окей, Google, Део Матис центр. А что, для первой машины нормально, я считаю. Део Матис. Еще нормально. Конечно, у Рамильда бит Део Матисның олы апасы двоюродный. Да, машинасы Део Матисның двоюродный апасы. Салават Део Матис алса, үзіз Део Матиста йөри инде. Гүзәлем менә бу машинада йөрәшәк. Чөнки анда кресло бар. Шаллы, давай. Салават. Да, ну, в общем, шоллыга кіргенде, Казаннан кіргенде бар легендарный ДПС. Тула. Кстати, онда мені тоқтатты, менә, кстати, с усами был, онда нинде, ДПСник. И менің просроченный, права.
Yok, страховка. Страховка. Раз, короче, у вас просрочено, давайте пройдем. Енді бұл шикарный мыйықлар білән, енді Тотар егіті, енді по фамилиясы Тотарчы. Мен айтам, я же Салават Миниханов, мен айтам, певец татарской эстрады. Ты меня говори, да? Блин, ты же точно Салават Миниханов, да? Мен айтам, да, мен айтам, Салават, там, и про себя думаю, так, то надо знать, все, чики-пуки, сейчас все отпустит, да. Ты же точно Салават Миниханов, да? Блин, вот Йоратам мен Тотар эстрасын, да? Но иң yoratмаған жыршы сен де меня. Ой, тура келерге. Мне кажется, бұл гаишник, бұл историяны қазір бүтін тусыларда сөйлей, короче. Міне, бұншада жиылар, мужиклар білен. Мен, білесің ма Салават Минихановты? Давай. Bu imin yaratmagan jırşı deyip indi. Tağın bir история гаишниклар bilen birisinde ilmetten Oznakayga bırılganda тоже гаишниклар tuttattılar. И buların машиналарына отырдым. Bularının DSP oyunda. DSP şunday hatırlıyorsun mu? Да, мощная тачка, 2-литровая. Мощная, Мощная. Хоп, и мында мені оформляйттелер. Мен онда неттім еді, тігі линию, короче, пересек, но былай тұрып не завернул, әзірек кіна подрезал енді. Бұлар мені оформляйтта, и мында так, едет Запорожец, принимайте. И как раз мында утрам, и тігінде вдалеке, где-то метров 200, Запорожец тігі. Балай барада. И тігінде заворачивает. Бұлар, вот что он. Так, включает өзінің мигалкларын. Мына, тігі бар бетінде, нелер бетігі, олар тігі, әйтелер. Рация. Которые тігі слышны енді. И, короче, бұлар за ним погнать. Я говорю, ребята, оставьте меня, орта, короче, орта. Бұлар мен білер погоня, вы представляете? Мен мына мында тұтынған, ортқа тігілай тұтынған. И мен көрем тегінде Запорожецтан пумпончиклар, балалар бұл қойдандыр қыш күні нешек Запорожца они завели, вообще удивительно. И балалар пумпончикта енді. Так, Запорожец, прижимайтесь. Прижимайтесь, говорят, и был, короче, раз, заворачивает, короче, бернига, переулка и топит шунда. И был гаишник, короче, зима же это, ДСП, но самое интересное, у этих гаишников колеса были не шипованные. Ну, Запорожец хочет завернуть, эсрека на ботта, в один момент нам гаишник выбегает, хочет там дверь открыть, в этот момент Запорожец дает назад и едет вперед. И был гаишник, ортағы негелегеді, и шуып бара, представляешь? Шуып бара, қышқыны. И өзінің пластмассы жезл білән тігінің лобовойына бәрейін тігі. Ойын Запорожецтың лобовойын, нешік болтасың, Дэвид. Вот. Тігі тоқтамай, короче. Вообще молодцы ребята на Запорожец, конечно. Фантастические. Бұл история, Что в итоге-то? Ну, короче, Т-образный перекресток. Им до Запорожца едет такой, и, короче, и заворачивает. А эти как дураки, короче, как ехали, и там впереди бетон стоит, бог, короче, и разбили машину. Гаишники. Представляете? А я сижу сзади. Менты. Концовка, ребят, концовка. Менты злые довезли меня до машины, не обломались, дооформили протокол и отпустили. Охренеть. Вот такая история. А сен олардан күлдің ме, Салават? Күлдің ме? Типа, ну давай. Олар мені Заинской трассада на обгоне остановили. Ты, говорит, ты помнишь, мы с тобой за Запорожцем гнались? Я говорю, это ты что ли был? Да. Я говорю, я тебя отпускаю в этот отсот. Такая там история была. Я думал, ты помнишь? Я думал, он знаешь, что говорит? Я думал, что он говорит. Ты помнишь, говорит, мы за Запорожцем гнали? Он говорит, да. Никому не рассказывай, брат, я тебя отпускаю. Только никому не рассказывай. Руслан, ты помнишь, как мы за Запорожцем гнались, да? Так вот, забудь, понял? Забудь. А я думал, когда его оформляли, короче, когда оформляли Салават такой, говорит, ну давай, оформляйте, говорит,
хотя бы меня оформите. Или так было? Ты помнишь, мы с тобой за запорожцем гнались? Да, помню. Я его потом на следующий день догнал, короче. Я это сделал. Я в нем. Yo, жигірлер, әйтемен қорқыныш шай бір нендей. Әйтемен қорқыныш шай бір нендей. Салават қайта әйсін да мен тегі Запорожтағы күшіні қуанайым да еді. И қолынтыға пакетқа бошын шығара. Міне ол. Ух. Ну, кино, просто кино, просто фильм. А в конце добавляет Салават. Сен барыбір менің инге отмаған жерші. Барыбір. Настоящая погоня, настоящий кинода сыман погоня. Запорожец-та, охренеть Салават. Ну вот эта история мощная, конечно. Бик күшлі, бик зор рахмет, бик көңілі болды. Да, рахмет сиңа, рахмет Салаватқа, рахмет Біздің Гүзәліме. Тәрәзәләр проектына келгәнегің үшін бик зур рахмет. Ох, бик көңілі болды бұл, Салават, как всегда. Гүзәлімге сәлем. Рахмат. Кстати, әйтәсің килә, икенче күрешкәндә, егетләр, сез беләсезме, без вообще татар эстрадасында тренд кертеп җибәрәбез бит инде, яңа фишкалар. Шуңа күрә бүгенге көндән достар яңа фишка это усы. Мин уже в тренде, братан. Звони, клипта төшербез. Син в тренде. Русланның сакалын кырып атабыз. Рөстәм, син нәрсә эшлисең? Все, пока. Ярый, давайте саубулашабыз. Рахмет, Салават. Оба, рахмат, пока-пока. Давай, Салават, пока. Егетләр, тәрәзәләр, YouTube. Bu Шалкан. Шалкан всегда привет передает в конце.